Qozonni alғаннан соң Русия башланған. Көз алдына келер, сен шундай кішкене генә кірәзліктен зор дәулет болып кетті. Шуның астында сенің 4 ғасыр элек жеңілген халқыңның балалары һаман яшәп яталар. Жеңілген буламсың инде ул. Шуңа күрә әзрәк мин аны, мәсәлән, дәүләт каршы, татарга каршы дип рәшит, мин аны куркмыйм да, улай уйламыйм да. Минем бу курку, паника теге замандагы курку контузиясе үтмәгән дип уйлыйм. Әлбәттә, шулай дип әз булса да бүлгәләсәң, без этник төркемнәр, ә безне аерым милләткә бүлү, переписка карыйда, сезнең саныгыз әз, сезгә әзрәк мәктәп кирәк, әзрәк академия кирәк. Менә без асанлы милләтләрне беләбез дөньякта. Аларның бер нәрсәсе дә юк. Шуны сезнең халкыгыз әз, салымыгыз да әз, мәктәпләргә дә кирәкми, югары мәктәптә кирәкми. Тик кенә утырыгыз инде шунда үзегезнең кулагыз. Эмзил әфәнде, безнең бийек дәүләтебез булган Алтын Урда. Аннары соң ул төрле ханлыкларга таркалган. Сибир ханлыгы, Казан ханлыгы. Менә без аннары соң бердә милләт булып оешып җитә алдыкмы, юкмы? Сезнең фикрегезчә, әйеме, юкмы? Процесс дәвам итә. Әле дәвам итә. Әле дәвам итә, һәм таркалу, һәм берләшү дәвам итә. Ләкин безнең бер дәүләтебез бар. Тел, мәдәният, тарих уртак ул. Карагыз, менә җиңелгән, таркатылган, киселгән дибез 4 гасыр ярым шулай булып яшибез икән. Шушы телевидениебез бар икән, спутник лайбит, академик китапларыбыз бар икән. Кем җиңгән кыйшып җиткәнбез. Кая биткән, бетмәгәнбез бит. Илсия, менә сез ничек уйлыйсыз? Менә Гөлия белән килешәсезме? Ну, бигрәк тә Илсия бетмәгән инде. Беләсезме, шәхсән минем фикерем булайрак, мәсәлән, без паспортта татар дип язылырга тиештер. Хәзер паспортта юк инде милләт дигән графа. Гомумән әйтәм, без татар булып язылырга тиеш. Менә мәсәлән 10 елда дидез, перепис вакытында. Ләкин керәшеннәр, мишәрләр, татарлар, алар һәрберсе этник аерылырга тиешләр. Ягъни керәшеннәр, мишәрләр, Сибир татарлары, алар гомум татар этносы эчендәге этник төркемнәр. Алар татар булып калырга тиеш. Син ким дигәчтен мин татар дияргә тиеш. Ләкин горурланасыз. Мин горурланам. Беләсезме, менә Графина апа сөйләде, нәкъ шундый ук хәл безнең белән дә булды. Без радиога килгәчтен минем исемнәр белән әйтәсе килми. Сеңлем, җырлавың бара инде шунда. Но мишәрчә җырлыйсың бит. Каралы былай сине бер куада кертеп булмый бит диделәр. Баштан мин инде күрәсең шулай булырга тиештер дип кайтып утырдым. Өйгә уйладым да, шундый фикергә килдем. Ничек инде? Нишләп әле мин бер ханым әйткән өчен генә телемне үзгәртергә тиеш? Юк, мин горурланам. Шәхсән мин үзем Лениногорский районыннан, анда мишәрләр юк дип санала. Ләкин без генә кая гына барсак та һәм Казанга килү белән иң беренче булып, Риман абый Гыйлемханов безгә "Исәнмесез мишәркәйләрем" диде. Шуннан китте, минем белән беркемдә син татар дип сөйләшмә, минем мишәр диләр. Мин инде хәзер шундый бер төрле ике якта калдым. Күрәсең инде Лениногорскийдагы татарлар үзләренең мишәр икәнен белмичә яшиләрдер. Чөнки ул мин генә түгел. Хөрмәтле Лениногорскийда яшәүче мишәрләр, хәзер менә безнең программаны игътибар белән карагыз. Махсус сезнең өчен хәзер җыр яңгыраячак. Аны Илсия Бәдретдинова башкара, ул безнең язмада. Аннары соң без тапшыруыбызны дәвам итәчәк. Без бездән аерылмагыз, турыдан-туры эфирда эшлибез. Телефоныбызны беләсез: 570-50-75. Без татарлар, без нинди милләт? Бердәм милләтме? Әллә инде бик үк бердәм түгелме? Калыгыз безнең белән. Телең бозык диләр миңа, бу минем туган телем, ата-бабалар яшәгән бөек дала туган илем. Бөтен дөньяны тетрәткән халык минем бабаларым, бер нәрсәдән курыкмыйбыз без бит мишәр балалары. Ширмәшәнем Аксубаем, чистай буа чүпрәнем, бөтен җирдә безнең халык, бөтен җирдә мишәрен. Сиргачларда, әлкиләрдә пенсия нурлату яннар, барда сөйләймәк безнеңчә, барбыз бер туганнар. Мишәр
башын ишәрдиләр, буюк сүзләр, ялган сүзләр. Берәүдә түзмәгән җирдә мишәр чыдар, мишәр түзәр. Үзебезнекен бирмибез, читнекенә кызыкмыйбыз, начарлыкны кичермибез, яхшылыкны онытмыйбыз. Ширмешәнем Аксубаем, чистай буа чүпрәлем, бөтен җирдә безнең халык, бөтен җирдә мишәрем. Сиргачларда, әлкиләрдә тензы нурла туляннар, барда сүлинәк безнеңчә, барбыз бер туганнар. Чыкылдашып, сыкылдашып яши горур халкым минем. Без каймагы татарларның татар илем, илем, илем. Бөек даланың хуҗасы булган минем бабаларым. Бер нәрсәдән курыкмыйбыз без бит мишәр балалары. Ширмешәнем Аксубаем, чистай буа чүпрәлем, бөтен җирдә безнең халык, бөтен җирдә мишәрем. Сиргачларда, әлкиләрдә тензы нурла туляннар, барда сүлинәк безнеңчә, барбыз бер туганнар. Ширмешәнем Аксубаем, чистай буа чүпрәлем, бөтен җирдә безнең халык, бөтен җирдә мишәрем. Сиргачларда, әлкиләрдә тензы нурла туляннар, барда сүлинәк безнеңчә, барбыз бер туганнар. Ширмешәнем Аксубаем, чистай буа чүпрәлем, бөтен җирдә безнең халык, бөтен җирдә мишәрем. Сиргачларда, әлкиләрдә тензы нурла туляннар, барда сүлинәк безнеңчә, барбыз бер, барбыз бер, барбыз бер туганнар. Мөхтәрәм җәмәгать, без турыдан-туры эфирда үзебез программасын дәвам итәбез. Без бүген татар милләтенең бердәмлеге һәм аның күп милләтле булуы турында сөйләшәбез. Әлбәттә инде әлеге җөмлә азагында сорау билгесен һәм өндәү билгесен зур итеп куярга кирәк, чөнки без миңа калса мәсәлән, без чын мәгънәдә күп милләтле милләт түгел, дөресрәге без күп милләтле милләт, ләкин без бердәм милләт, без бөек милләт. Ләкин әлеге милләт эчендә күп төрле этник төркемнәр бар. Бу минем шәхси фикерем. Ә менә сез ничек уйлыйсыз? Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле төн. Исәнмесез. Кем буласыз? Кайдан шылтыратасыз? Мин дигән кеше үзем беләке хәрби. Мин 68 елда Татарстандан киттем. 25 ел кайда гына булмадым. Хәзер кайда яшисез? Төркмәниядә. Хәзер мин Казанда. Хәзер Казанда. Алайса сез инде күп төрле татарларны күргән кеше. Менә сез ничек уйлыйсыз? Без бердәм милләтме? Ким мине бүлмәле. Мин үзем сүзне әйтеп битерим. Ондан соң син мине сорауын булса торасың. Ләкин зинһар өчен кыскартыгыз, чөнки без турыдан-туры эфирда эшлибез. Вакытыбыз бик чикле. Менә анда читкә йөргәндә без татарлар барыбыз да җыелырга тырыша идек, бер-беребезне таба идек. Ул вакытта бер-беребездән мишәрмесин, крешенмесин, дип бер вакытта сарганыбыз да булмады. Нугаймансып безгә барыбер иде, без татарлар идек. Безгә чуашлар да кушыла иде. Менә монда кайткач, хәзер бөтенесе монда җыелган татар республикада. Бөтенесе бүленә башлаганнар. Мин мишәр димән, секрешен димин, себернеке мин моннан менә безгә әйбәт булып чыга инде һәрберсе. Минемчә, менә бу мәсьәләне бик күп тавышка куярга да кирәк түгел. Шалбарның бер кичкенә тишеге булса, күпме казасаң, шул хәтле тишек зурая. Әгәр дә минем шулай әйтәсем килә, әгәр дә менә язык мишәр дип, аларны аерып чыгарыйк, крешеннәрне аерып чыгарыйк. Мин сезгә шуны әйтәм, 10 елдан берегездә булмый. Рәхмәт сезгә фикерегез өчен. Бу да фикер, аның белән килешергә мөмкин, аның белән килешмәскә мөмкин. Әгәр дә килешмисез икән, безгә шалтыратыгыз. Телефоныбыз 570-50-75. Хәзер әйдәгез мишәр һәм көрәшчеләрнең милли үзенчәлекләрен күрсәтә торган ике спектакльдән кичкенә генә өзекне карап китик. Гыргыри кияүләре һәм Йөрәк майым спектакльләреннән. Аннары соң без дәвам итәрбез. Ay,
Yasin öpte. Minetem kızlarınız kiyevge birilik burada. Kıdaygan şekerler, vakitleri bulsun. Şılay bulsun, yakşı bulsun. Vakit. Vate ot, Alavuddin iznene Ayşe Bike tutayın otsun ot. Kaysasın o değil. Kaysasın. Aliye bez elgerge. Ay Yasin öpte. Aliye kız. Aymetke batmayın. Kalk batmayın. Vata kireginden artık akıllı ol sizden Aliye kız. Vatasuli. Alavuddin'in akılsız malayına bir gitken. Kalk şimdi bizim Alavuddin akılsız. Hadi kazandı okuyun. Yakşı yıkın. Akıllı kızlarını umumen de irat sumi bid. Alarga bir sekine yilbezret. Yüzlerine kisip Yarın Allah'ın gırgırı da ileride şanla bitirsek kişiler Allah! Gönüllü koyup parasın. Neyse, bugün de Suriyalan mı yoksa? Benden yalan. Suriyalan şimdi politik İzrail'dir değil mi? Benim farkım çok büyük. İşte gidesi var mı? Nesinden gidesin var? Ey Allah! Gidesi var değil. İşte gidesi var mı neyden? Evet yerine kaçtım. O bu ne stop kaçtım desek. Kaçmadı ben neyleyim mi? Koyup parasın. Şunu ödersen. Eğitim mi dinli mi? Ay sen bitmenin unuttum. Vallahi değil. Biz seninle Urine'nin yolcularına varalım. Çok soğuk urine. Urine'yi kızım! Veremez. Orası kemindi tağın. Muhterem cemaat, әле генә Йөрәк майым һәм Григорий Киевләре спектакльләреннән үзекләрне карап чыктык, карап уздык. Менә Мәзгут әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Сез Хәмит әфәнденең фикере белән килешәсезме? Менә сөйләшергә кирәкме андый темага? Biz nindi yaqtan ekan aytınız әле ул. Халык артисты, Җәлил театры җитәкләгән кеше, театр училищесын җитәкләгән кеше. Һәм сез үзегезне Пермь ягы татары дип атыйсыз. Шулай бит Милләттән вообще-то. Мин үзем Пермь ягы татары булып яшим, ömrüm буена һәм горурланам Урал җегете дип һәрвакыт горурланып яшим. Ләкин минем сүзем бу турыда түгел иде. Әйтәсе фикерем. Менә бирдә әле сүз башында булды мондый әйбер. Ни өчен бүленәләр? Милләтләрнең бүленәсе килгән төбәкләр бар дип әйттеләр. Менә шунда нинди хәйлә белән бүләргә тырышканны, дәүләтнең халыкларны бүләргә тырышкан, бигрәк тә татар халкын бүләргә тырышканның бер хәйләсен күрдем мин. Сибир якларында гастрольдә вакытта Набас төмән түгел, Сургут шәһәрендә милли мәдәни автономияның җитәкчеләре белән сөйләшә башладым. Әйтәм, сезне килә bu 2 yılga kadar bulgan ayber. Sonalı kilemin aytam siz nичек yazılırsız iken. Hiç şiksiz Sibir Tatarları dip yazılabız. Ne için? Ne aytam ne için olay aytasız? Mene deyip köpten tugul gine Putin deyip kas çıkardı bitti. Vak halıklarga, finans yardımı, jirli halıklarga finans yardımı bulaşak. Zorguna deyip ayttiler bit. Biz mene hadir sanapta çıkardık indi yakınca köpün bulaşağımız. Biz şul statyaga ilege biz hem yardım kütəbiz. Diyen fikir tudu. Demek olarga sotsial iqtisadi яктан отышлырак язылырга татар дип түгел, Сибир татары дип. Менә нинди хәйлә белән астыртын гына бүлешергә тарталар кешеләрне. Мәсгут әфәнде, бездә бүген Сибир татарларының бер вәкиле бар, Закир Шахбан. Закир әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Микрофонны зинһар өчен бирегез аңа. Әйе. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Тагын бер кат хәерле төн. Дуслар, хөрмәтле коллегалар. Мин бу турыда нәрсә дип әйтәсем килә. Менә мин, мәсәлән, bir bütün Tatar халкын берничектә бүлеп бетерергә мөмкин түгел. Менә Раил тапшыру башында бик урынлы сорау куйды. Безне бүләләрме әллә без үзебез бүленмәкче булабызмы? Миңа калса, без беренчедән үзебезне бер бүтән милләтне үзебез бүлмәкче булабыз. Ни өчен кемдер безне бүләргә тиеш? Бәлки татар халкының санын киметергә теләүчеләр бардыр, ләкин без үзебез башта менә мишәр дигән сүзне кем уйлап чыгарган безнең өчен әйтик, мәсәлән, әйме. Урыслар уйлап чыгармаган бит. Улай берне без үзебез мишәр дигән төшенчәне без үзебез чыгарганбыз. Ә мишәр ул татар халкының, гомум татар халкының кимендә 75% минем уйлавым буенча, бәлки мин ялгышамдыр, әйме. Ләкин мишәр татар халкының 80%-ын тәшкил итә, миңа калса. Мәсәлә шунда ки, менә 2002 елны халык санын исәпкә алу акциясе узган вакытта Россиядә
Мин республика хөкүмәтенә, хәтта президентка шушындый проект белән чыккан идем. Шушы халык санын исәпкә алучыларның нияте белән килешә алмаганга без бердәм һәм бүленмәс дип исемләнгән лозунг астында Пермь, Чиләбе һәм Оренбург өлкәләрендә, Урал регионында татар мәдәнияте көннәре уздыру тәкъдиме белән чыккан идем. Һәм бу тәкъдим бик хупланды президент тарафыннан. Хәтта без шушы программа буенча 40 концерт эшләп кайттык Заман егетләре төркеме белән. Файдасы тидеме сезнең? Файдасы тиде. Без анда безнең максатыбыз шул иде. Без бердәм һәм бүленмәс. Безне белгәнегезчә конфессиональ, территориаль һәм диалекталь үзенчәлекләр буенча бүлмәкчеләр иде. Мишәрне мишәр дип, Себер татарларын Себер татары дип. Мин үзем мәсәлән Бараба татарлары вәкиле. Бараба татарлары турында информация бөтенләй юк дисәң дә була, чөнки бу этник төркемне бары тик галимнәр, тарихчылар гына ачыклый. Ләкин без якынча 8000 санлы этник төркемне тәкъдим итәбез гомум татар халкының. Без урнашкан Бараба даласында, бу Омск белән Новосибирск шәһәре арасында Барабинская степь дигән Бараба. Сез барлыгы ничә кеше беләсезме? Без барлыгы якынча 8000 кеше. Безнең телебез бөтенләй аерылып тора Казан татарлары теленнән 80%. Әгәр дә мин мәсәлән хәзер үз телемдә нәрсә булса да сөйләсәм, сез минем 70-80% әйтергә теләгән әйберемне аңламаячаксыз. Әдәби телдә сез кайчан сөйләшергә өйрәндегез? Әдәби телдә мин сөйләшә башладым. Монда Казанга килгәч, чөнки мин үземне сәнгать белән бәйләгәч, әнием мине җырга, моңга гашыйк бала иттереп тәрбияләргә тырышты һәм мин аңа рәхмәтлемен. Татар телен мин ничек өйрәндем? Мин үз өстендә бик күп эшләдем. Авыр булдымы өйрәнергә әдәби телдә сөйләшергә? Әдәби телдә сөйләшергә минем өчен ул минем беренчедән бик зур теләк иде. Әле монда әйтергә теләүчеләр, сөйләргә теләүчеләр күптер, минем фикерләрем дә күп, әйтәсе фикерем. Безгә, безнең татар халкына милли аң дигән әйбер җитми. Менә ничек шушыны тәрбияләргә? Бәлки Ремзил абый үзенең фикерен. Уртак милли аң дигән әйбер. Милли аң, менә национальное самосознание дигән әйбер. Уртак милли аңмы? Әллә инде мишәр милли аңмы? Себер татары милли аңмы? Татар дигән белән, татар белән үзебезнең татар булганыбыз белән горурлану хисе. Гомум татар милли аңы. Әйе, гомум татар милли аңын ничек уятырга? Менә бу юнәлештә миңа калса сәнгатьнең өлеше бик зур. Безне хәтта сәнгать кешеләрен мин бик күп йөрим. Менә Себер якларына сәлам әйтәсе килә, форсаттан файдаланып, үзебезнең якташларга нәрсә дип әйтәсе килә. Без бик күп йөрибез, безнең халык илчеләре диләр гомумән. Ул чыннан да дөрес. Гаяз Исхакый вакытында язып калдырган. Милләтнең анасы әдәбият булса, аның атасы музыка. Шуңа күрә сәнгать бары тик сәнгать милләтне саклап калу. Алайса сезгә кулыгызга байрак, буйныгызга барабан дигәндәй, һәм сезгә әлеге миссияне үтәргә насыйп булсын Закир әфәнде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, мөхтәрәм кунакларыбыз, безгә шылтыратканнан шылтырата торалар. Менә тагын бер тамашачыбыз безгә шылтырата, иреште, исәнмесез? Хәерле төннәр сезгә. Хәерле төн, кем буласыз, кайдан шылтыратасыз? Казаннан Хәдичә ханым булам. Исәнмесез Хәдичә ханым? Исәнмесез. Мин үзем Казан районындагы районнарның берсендә хәзер инде Казанда торам. Сез Казан татары инде алайса? Мин Казан татары һәм шул татар булуым белән һәр хәлдә мишәр булсам да татар булуым белән горурланыр идем мин. Мин бик горурланам татар булуым белән. Менә бу соңгы вакытта халык саны алган вакытта бит инде безне бүлгәләргә теләделәр. Безне мин әйтәсем килә татар халкына аң булыгыз, безне бүлгәләп, безнең телебезне битергә телиләр. Телебез бетсә, без татар халкы буларак юкка чыгачакбыз. Моны безнең үзебезнең татар халкыны җитәкчеләре дә аңларга тиеш, урыс хөкүмәте моны күптәннән алып бара инде. Соңгы халык саны исәпләү гән чагында бик күп милләтләрнең юкка чыкканын сез менә шушында утыручылар беләсез. Шулай булгач, безгә үзебезне мишәргә дә бүләргә кирәк түгел, керәшенгә дә бүләргә кирәк түгел. Без бары тик татарлар гына юкка чыкмыйк балалар, аң булыгыз. Рәхмәт сезгә. Амин, шулай була күрсен. Бик зур рәхмәт сезгә Хәдичә ханым. Исегезгә төшереп узабыз. Телефоныбыз 570 50 75. Алкышласак алкышлыйк инде әлеге шылтыратучыбызга. 570 50 75. 5 безгә сезнең фикерегез кызыклы, безнең әңгәмәбез дәвам итә. Әйе, Мәсгуд әфәнде, фикерегез. Барда үзенчәлеге сакланамы, юкмы? Хәзер шалтыратучы ханымның фикере бик туры килә менә Закирның фикеренә дә, һәм мин шул турыда да әйтмәкче булам. Уртаклыгыбыз нәрсәдә соң безнең дигән фикер туа. Менә әлегенә Ремзил әфәнде әйтеп китте.
әдәби телдә сөйләшәбез. Мишәрдә, Керәшнидә барысы әдәби телдә сөйләшәбез. Ләкин шул ук вакытта Мишәрдә, Керәшнидә үзенең диалектын онытмый. Онытмыйлар. Үзен ихтирам итсә инде. Сагыналар, күрешәләр, горурланалар, һәр кайсы үзенең төбәге белән, үзенең бәләкәй милләте белән дип әйтим инде. Горурланабыз һәр кайсыбызда. Менә бик зур проблема, менә шу безне барыбызны да төрле төбәкләрдән җыелган халыкны берләштереп торучы, бөтен планета татарларын берләштереп торучы ул тел.